Актыргандай дүннәр гашык булса йөрәк, могҗизалы кебек теләкләр. Бу җирдәге көннәр гел бер төрлек түгел, гашык булса әгәр йөрәкләр. Бик гашык күңелдә мәхәббәт шаккысы, ярату сәбәпче туйларга. Тормышның күгендә хыяллар яктысы, мәхәббәт могҗиза тудыра. Чәчәк ата гөлләр мәхәббәтле күңел, мәрхәмәтле күңел үстерсә. Могҗизалы гөлләр шатлык бүләк итәр, гашык булган кеше китерсә. Гашык күңелдә мәхәббәт шаккысы, ярату сәбәпче туйларга. Тормышның күгендә хыяллар яктысы, мәхәббәт могҗиза тудыра. Могҗизалы көннәр бүләк итсен күңел, үзең гашык булган кешеңә. Мәхәббәтле гомер, бик бәхетле гомер, могҗизалы гомер китерә. Бик гашык күңелгә мәхәббәт шактысы, ярату сәбәпче туйларга. Тормышның күгендә хыяллар яктысы, мәхәббәт могҗиза тудыра. Бик гашык күңелгә мәхәббәт шактысы,